Мен Нугманов Ильдар Гильфанович. Минем дус Фәнис Кашапович Галаутдинов. Ол бильярдның Апас районы бойынша федерация жетекшісі. Ол бик көп ярышлар ұйыштырды өзінің призына. Бойында біздің Дәулет Думасы депутаты Марат Абдулхаевич ұйыштырды бұл ярышны. Мұнда мен Қазақстанып келдім. Һәм бұл ярышны көргәч бик ғәҗәпләндем. Мұнда башта балалар ярышып алған, алар инде бүләкләнделәр бөтенесе. Хәзер менә олылар ярышы. Вакыт узганы сизелми дә. Мен инде телефондагы вакыт дөресме түгел микән әллә дип уйладым. Монда бик ярышлар бик киеренке бара. Һәм халыкның кызыксынуы монда күренеп тора, ачыктан-ачык. Алар бөтенесе дә тырыша, бөтенесе дә дус. Монда мәзәкләр дә бар. Но күбрәк бөтенесе җитди результатлар күрсәтәләр, бик кызык уеннар. Монда килеп чыкты даже бер иганәче, ул шушы уенда җиңүчегә призга акча да биреп алды. Мондагы призлар да бик әйбәт. Дәүләт Думасыннан Марат Абдулхаевич әзерләгән. Һәм Шәмәктә безнең районда шундый ярышлар күп уза, бильярд буенча. Бильярд алга бара, менә күп кешеләр сөйли, бильярд өстәл алырга кирәк. Бу өстәлне кая куярга, монда зурракны алырга кирәк дип. Менә шундый өметләр бар. Бильярд шундый җитди уен, ул тагын да зуррак оештыру буенча бик каты алга китер дигән уйлар бар, өметләр бар. Потому что халыкның, кешеләрнең күзләрендә очкылар бик матур уйныйлар.